Хайры Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Республикада мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләренә социаль ярдәм күрсәтү дәвам итә. Бу атнадан нинди ярдәм бирелә башлый? Укытучыларның туристик слеты быел кайсы районда узды? Мөгаллимнәр нинди үрнәк күрсәтә? Халык уеннары аша милли тәрбия балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләргә нинди уеннар ошый? Бу атнада Татарстанда әтиләре өлешчә мобилизация буенча хәрби хезмәткә чакырылган 18 яшькә кадәрге һәр балага 20 000 сум күләмендә түләүләр бирелә башлый. Узган атнада районнарда гаризаларны тутыру буенча эш тәмамланды. Татарстан башкаласында мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләренә социаль ярдәм күрсәтү буенча актив эш бара. Аерым алганда шундый гаиләләрдән булган балалар мәктәпләрдә түләүсез туклану мөмкинлегеннән файдалана башлады. Ташлама уку елы ахырына кадәр гамәлдә булачак. Исегезгә төшерәбез, мобилизацияләнгән гражданнар һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү буенча ярдәм янәшә помощь рядом иҗтимагый хәрәкәте үз эшен дәвам итә. Хәрәкәт нигезендә волонтерлар штабы формалашкан, Кайнар элемтәдә гамәлдә. Аның номеры экранда күрсәтелгән. Мобилизация кысаларында Чаллы шәһәреннән чакырылган хәрбиләр туганнары белән очрашты. Моның өчен махсус Чаллыдан автобус оештырылды. Якшәмбе көн булуга карамастан күпләр инде иртәнге сәгать 5-кә кадәр Сара Садыйкова исемендәге концертлар залы янына җыелган. Чаллыдан Казанның танк училищесына 17 гаилә, барлыгы 34 кеше китте. Теге юлы без автобус белән шулай бардык, очраштык, 3 сәгать сөйләшеп утырдык. Бик сагынганбыз. Хәзер тагын барабыз. Мин улым янына барам, икенче тапкыр инде. Элек тегесендә воскресенье алып бардым внучканы. Менә хәзер улым, минем внук бара, Самарадан кайтты. Менә 9-нчы класстан укырга керде. Специально кайтты менә әтисе янына барырга. Ирләре, уллары, туганнары белән күрешергә мөмкинлек бирүдән тыш район администрацияләре хезмәткәрләре мобилизацияләнүчеләрнең һәрберсенең гаиләләрендә дә булган. Яршәлле шәһәренең Автозавод районында барлык мобилизациягә узган гаиләләргә без ярдәм оештырдык. Барлык гаиләләрендә кереп, аларның хәлләрен сораштырып, нинди сораулар бар, нинди проблемалар бар. Барлык семьяга да үзебезнең база төзелде районда. Хәрби хезмәткә чакырылучылар әле Казанда булганда, мобилизацияләнүчеләрнең якыннары алар белән тагын очрашу мөмкинлеге булыр дип өметләнә. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Башланып киткән атна уңышлы һәм нәтиҗәле булсын дисәк, алдан ук һава торышын белеп тору хәерлерәк. Хезмәттәшем Гөлназ Ибраһимова сезнең өчен актуаль мәгълүмат әзерләде. Хәзер сүзне аңа бирәм. Хәерле иртә, Гөлназ. Хәерле иртә, Ания. Октябрь айының ахыргы атнасына килеп кердек. Һава торышының холкы алышына, димәк, машина тәгәрмәчләрендә алыштырыр вакыт җитеп килә дигән сүз. Узган елларда республикабызда кисәк суытып җибәрде. Төннәрен һава температурасы 0-дан түбән төште. Айрым урыннарында карлы яңгырлар күзәтелде. Беренче кар күренгәннән соң 40 көн үткәч, чын кыш башлана дигәннәр борынгылар. Гомумән, әби-бабаларыбызның октябрь айына кагылышлы сынамышлары кызыклы. Аларның берсендә, мәсәлән, октябрь айында кайсы көндә суытса, киләсе елның апрелендә шушы көннәрдә җылыта башлаячак икән. Һәм тагын 24 октябрьдә, ягъни менә бүген иртән кар очса, кыш суы килер диелә. Бүген нинди һава торышы көтелә? Интернет чыганакларында хәбәр ителгәнчә, бүген көн дәвамында яңгыр ява, шулай да әле җылы саклана. Температура көндез +6, төнлә бераз гына төшеп 4-5 градус җылы булыр дип көтелә. Атна дәвамында көннәр акрынлап суыта барыр дип фаразланыла. Алмашынучан болытлы һава өстенлек итеп яңгырлар явар дип көтелә. Җылырак киенергә вакыт җитте, кадерле дуслар. Юлга чыкканда кул чатырларыгызны да алырга онытмагыз. Көннәр болытлы торса да, күңел күгебез һәр вакыт аяз булсын. Өмет кояшы сөнмәсен. Менә шундый һава торышлары, Ания. Рәхмәт, Гөлназ, без дәвам итәбез. Көзге табигать белән сыкланырга менә дигән мөмкинлек. Азнакайның Парус спорт техник базасында район укытучыларының туристик слеты узды. Тулырак алдагы язмада.
Ознакай педагоглары билим йортларын калдырып табигать кочагына килде. Уку әсбапларын, спорт снарядлары, туризм җиһазлары алыштырды. Парус спорт техник базасында укытучыларның туристик слеты зур җанлылык белән башланды. Проводим соревнования по туризму для молодежи. Районыбызда укытучылар яшьләр арасында туризм буенча ярышларны еш уздырабыз. Бүген укытучылар урманда ориентлашу, бау ярдәмендә каршылыкларны үтү, учак тергезү, чатыр җыю буенча биремнәрне үтәде. Ознакайның парус спорт базасы Кырмыска ясын хәтерләтте. Кемдер аркан буйлап үрмәли, кемдер бау белән шуша, бүрәнәдә ярыша, инструктор аңлатмаларын биреп ярышучыларны җанландырып тора. Потом, соответственно, менә моннан тотып, менә булай төшәсез, то есть әзәнҗләрегез китте. Bir якта җитезлек, осталык сыналса, икенче якта учакта кайнар кыр ашып пеште. Самавырда урман чәе кайнады. Шул ук вакытта гитарада уйнап, җырларда яңгырады. Кыскасы, педагоглар слеты экстремаль шартлардагы ярыштан күңелле ял кичерешләренә ялганды. Ләлә Зайнуллина, Әлфия Ихсанова, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары өчен Ознакай районыннан. Мөстәкыйлек тәрбияли уңай кичерешләргә этәрә. Мамадыштагы Миләшкәй балалар бакчасында милли тәрбияне халык уеннары аша бирәләр. Сабыйлар аеруча хәрәкәтле уеннарны үзитә. Шундыйларның берничәсен Мамадыштагы хәбәрчебез күреп кайтты. Миләшкәй балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр Кәрия Зәкәрияны уйный. Сабилар кулга-кул тотынышып түгәрәкләнеп баса, уртага бер бала чыга. Түгәрәктәгеләр бер якка хәрәкәт итеп, уртадагы кызның хезмәттә, җыр биюдә булган сәләтен, уңганлыгын мактыйлар. Бу Мәрьям Валиеваның иң яраткан уены. Без бакчабызда Кәрия Зәкәрия куш кулым түбәтәй уеннарын бик яратып уйныйбыз, безгә ошый. Миләшкәй мәктәпкәчә белем учреждениесе халык уеннары аша балаларга милли тәрбия бирү өстендә эшли. Мондый уеннарның төп үзенчәлекләре шунда, аларда ярышу, хезмәттәшлек, хәрәкәтләрдә күмәклек, бердәмлек өстенлек итә. Тәрбиячеләр әйтүенчә, алар уенда катнашучыларда мөстәкыйльлек тә тәрбияли, уеннарның эштәлеге кәефне күтәрә, уңай кичерешләргә этәрә. Халык уеннары коммуникатив үсешне дә үстерә. Аннан соң җитезлекне, осталыкны, зирәклекне үстерә. Сабилар бигрәк тә хәрәкәтле уеннарны үз итәләр. Бигрәк тә җырлы биюле уеннарны бик тә якын итеп кабул итәләр. Татар халык уеннары гына түгел, рус халык уеннары да, башка милләтләрнекен дә без балаларга өйрәтәбез. Балалар бакчасы коллективы бу эшкә милли мирасны саклаучы өлкән буынны да җәлеп итә. Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары. Халыкара Шәрык базары дип исемләнгән Төрки эстрада фестивале быел 2нче тапкыр уздырыла. 27 октябрь көнне башкалабызның Пирамида концертлар залында фестивальнең гала концерты була. Шәрык базары төрле тел киелләрдән, төбәкләрдән килгән эстрада артистларының бердәм мәйданы. Ул бәйрәм форматында үткәрелә. Киләсе елга да планнар зурдан. Фестиваль кысаларында төрки телле яшь башкаручылар конкурсын үткәрү, шулай ук төрки халыкларының көннәрен үткәрү планлаштырыла. Быелгы бәйрәм концертында исә махсус кунаклар булып танылган яллы төркеменең чыгышы көтелә. Шулай ук Татарстанның һәм Башкортстанның танылган җырчылары да фестивальнең бәйрәм концертын бизәячәк. Казанда Шәрык базары беренче Төрки эстрада халыкара фестивале чыннан да бик зур кызыксыну уятты. Алла бирсә безнең менә гала концертка 10 илдән һәм Россиянең 12 төбәгеннән җырчылар, музыкантлар килә. Безнең әлегә бу бәйрәм концерт формасында, фестиваль формасында үтә. Шуңа күрә безгә җырчыларны, башкаручыларны нигездә теге яки бу төбәк, теге яки бу ил үзе тәкъдим итте. Һәм без шуларны сайлап алдык. Иң башта шуны әйтәсем килә, кызыксыну без көткәнә караганда да зуррак булды. Инде дөньяларның бик авыр булуына карамастан, безгә Алла бирсә 97 башкаручы киләчәк. Берничә минуттан соң чыгарылышыбызны дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Татарстанның халык артисты Илсур Сафин өчен узып баручы ел юбилей елы буларак истә кала. 40 елдан артык эшләү дәверендә җырчының саллы гына репертуары тупланган һәм үз тамашачысы булдырылган. Татарстанның халык артисты Илсур Сафинның юбилей концертын безнең хәбәрчеләр дә күреп кайтты.
Җырчыны тамашачы сәхнәдән 4 сәгать җибәрмәде. Хәер, алар алдында чыгыш ясаучы Татарстанның халык артисты Илсур Сафин да җан атарларыннан аерылырга ашыкмады. Иҗади эшчәнлек вакыты эчендә тупланган бай репертуарыннан берсеннән-берсе матур, мәгънәле эчтәлекле җырларын яңгыратты. Үзебездән бик күп нәрсә тора. Телебез, динебез булганда, гореф-гадәтләребез булганда, безнең татар халкы бер кайчан да бетмәячәк. Үзебездән тора. Бөтенесе дә үзебезнең кулларда. Озак еллар Илсур Сафин осталыгын Казан мәдәният һәм сәнгать институтында укытып, яшь буын җырчыларга тапшыра. Бүгенге көндә танылган җырчы рок мәктәбендә вокал дәресләре алып бара. Шәкертләре барысы да үз тамашачысын сәхнәдә үзләренең урыннарын тапканнар. Бу остаз өчен әлбәттә зур бәхет. Иң беренчедән мин әйтер идем, ул бик гади кеше. Бик ихтирамлы, акыллы, үз фикерен йөртүчән кеше. Шуңа күрә дә без аны ул үз сүзле һәм дә инде дөрес фикерле булган өчен, шуңа күрә дә без аны бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Ул шундый юмарт, безгә җырның бик күп матур җырлар өйрәтте. Мин ул өйрәткән җырларны һаман да башкарам. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Илсур Сафин татар композиторларының әсәрләре яңа язмалар өстендә эшли. Сугыш һәм тыл ветераннары сугыш җыры балаларына багышлап 2010 елдан алып хәйрия концертларын оештырып җибәрә. Киләчәктә дә Батулла әйтмешли, халкыбызга, милләтебезгә бергәләп хезмәт итәргә ясым. Сәнгать диңгезендә киләчәктә дә колачлап, иркенләп йөрик. Тату яшәп, тигез гомер кичереп, дуслар, коллегалар, яраткан тамашачым белән Татарстаныбызга, татар халкына, милләттәшләребезгә сәнгать мирасын калдырасым килә дип хыяллана ул. Мирасны калдырырга кирәк. Бездән соң нәрсәдер калсын, яхшылык калсын, матурлык калсын. Әле андый җырлар да яңгыраячак. Эльза Ахмәтҗанова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Ул Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты, президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашыла. Бүген сүз күренекле композитор, музыка җәмәгать эшлеклесе, педагог, илебез һәм татар музыка сәнгатенең танылган эшлеклесе Нәҗип Җиһанов турында. Һәм бу очраклы түгел, чөнки тиздән Нәҗип Җиһановның Илдар операсы премьерасына 80 ел. Композитор, җәмәгать эшлеклесе, педагог, илебез һәм татар музыка сәнгатенең танылган вәкиле Нәҗип Гаяз улы Җиһанов 1911 елның 2 гыйнварында хәзерге Казакстан Республикасы Уральск шәһәрендә эшче гаиләсендә туа. 1912 елда әтиләре Гаяз, 1916 елда әниләре Газизә вафат булып, сабыйдан тулы ятим калган Нәҗип һәм абыйсы Җәләл Уральск, Смоленск һәм башка шәһәр приютларында тәрбияләнәләр. 1928 елда Нәҗип музыка училищесына уку нияте белән Казанга килә. 1929-31 елларда Казан музыка училищесі укытучылары Пятницкая һәм Поляковларда шөгыльләнә. 1931 елда композитор Александр Ключарев киңәше белән Мәскәү музыка училищесының композиторлык бүлегенә укырга керә. Техникумны тәмамлаганнан соң Мәскәү консерваториясенә турыдан-туры 3-нче курска кабул ителә. 1938 елда укуын тәмамлап Казанга әйләнеп кайта. Шушы ук елда ТССР композиторлар берлеге рәисе итеп сайлана һәм 1977 елга кадәр әлеге олы вазифаны башкара. Нәҗип Гаяз улы Җиһанов 20-нче гасыр татар музыка сәнгатен үстерүгә гаять зур өлеш керткән күп кырлы талант иясе. 1939-60 елларда ул музыкаль театр жанрларында айруша актив эшли. 8 опера һәм 3 балет иҗат итә. Аның Кашкын, Ирек, Алтын чәч, Илдар, Шагыйрь, Намус, Түләк белән Сусылу, Җәлил операларындагы тормышчан һәм символик образлар аша татар халкының тормыш вакыйгалары чагылдырыла. Алтын чәч операсы өчен композитор 1948 елда СССР дәүләт бүлегенә, Җәлил операсы өчен 1958 елда ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлегенә лаек була. Нәҗип Җиһанов татар музыкасы тарихында зур композитор, симфонист буларак таныла.
Ул циклның төп идеяларын тыңлаучыга җиткерүдә төрлелек, тембрлы һәм драматик шишелешләрнең яңалыгы, композиторлык техникасы алымнарының киң диапазоны белән аерылып торучы 16 симфония иҗат итә. Милли рух белән сугарылган ике зур эше симфоник оркестр өчен татар темаларына сюитасы 1950 елда, икенче Сабантуй симфониясы 1960 елда СССР дәүләт бүләкләре белән бәяләнә. Аның мәшһүр әсәрләре татар музыкасының халыкара мәйданында танылуына булышлык итә. Җәлил операсы Зур театрда, Прага милли театрында куела. Композитор камера вокаль әсәрләрдә яза. Аның сиреннәр хуш истората, зарыгу, җир йөзендә әкият бар һәм башка күпләгән җырлары һәм романслары киң танылу ала һәм концерт программаларына кертелә. Республиканың бүгенге көндә уңышлы эшләп килүче барлык диярлек музыка сәнгате институтлары, композиторлар берлеге, Казан консерваториясе һәм аның каршындагы махсус урта музыка мәктәбе, Татар опера һәм балет театры, Дәүләт симфоник оркестры. Аның башлангычында оештырыла һәм сафка баса. 1945 елдан 1988 елга вафатына кадәр Казан консерваториясының беренче һәм алыштыргысыз ректоры. Шул ук вакытта инструментовка классы алып баручы педагог профессор. Татар композиторлык мәктәбен оештыруга, Идел буе һәм Урал алды республикалары музыка сәнгатен үстерүгә иҗади, педагогик һәм оештыру эшчәнлеге көчле йогынты ясый. Нәҗип Җиһанов җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе буларак ил һәм республика тарихында тирән из калдыра. Иҗади эшчәнлегенең башыннан ук ТССР, РСФСР, СССР югары советлары депутаты итеп сайлана. РСФСР һәм СССР композиторлар берлегенең идарә әгъзасы, Ленин премиясе, СССР министрлар кабинеты каршындагы әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә дәүләт премиясе комитетлары әгъзасы вазифаларын башкара. Музыка өлкәсендәге казанышлары өчен композитор ТССРның һәм РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, СССРның халык артисты исемнәренә лаек була. Ленин ордены, Хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе орденнары белән бүләкләнә. 1981 елда аңа социалистик хезмәт герое исеме бирелә. Казан консерваториясе кече планеталарның берсе Нәҗип Җиһанов исемен йөртә. Гомеренең соңгы 18 елы узган йортта композиторның музей фатиры, Казанның 93-нче гимназиясендә музей ачыла. Казандагы бер урам аның исеме белән атала. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Бала Сити күптелле балалар бакчасы генераль директоры Альбина Насырова. Хәерле иртә, Альбина Мөнировна. Хәерле иртә, Ания. Эшчәнлегегезнең тагын бер өстенлекле юнәлеше мәгариф системасын үстерү. 2023 ел Россия Федерациясында укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде дип белдерде президент үзенең юлламасында. Сез бу өлкәдә үз эшчәнлегегезгә нинди бурычлар куясыз? 23 ел Рәсәй күләмендә укытучы һәм остаз елы булуы әлбәттә бик кирәкле, бик вакытлы һәм инде безне бик шатландыра. Чөнки безнең киләчәгебез безнең укытучыларыбыз кулында. Икенче яктан караганда укытучылар хәзер беләсезме замана шул хәтле тиз үзгәрә һәм без дә укытучылар балаларга үз мисалыбызны күрсәтергә тиешбез һәм һәр вакыт ниндидер яңа белемнәр алырга тиешбез. Һәр вакыт укытучы да үз өстендә эшләргә, үсергә, укырга тиеш. Шуңа күрә без бу елны укытучылар өчен төрле методик очрашулар, яңа технологиялар белән бүлешү өчен конференциялар, семинарлар бик күп планлаштырдык. Чөнки бу шулай ук үз өстендә эшләү, үзеңнең педагогик сәләтеңне үстерү бик мөһим. Татарстан бюджетының социаль максатларга каралган өлеше сакланган. Ул узган елгыдан да күбрәк 80% тәшкил итә. Шул исәптән мәгариф өлкәсенә дә күбесе дәүләт программалары аша дип белдерелде. Сездә кайсы программалар гамәлдә? Бу сорау бик актуаль һәм президентыбыз әйтүенчә барлык субсидиялар, грантлар узган елга караганда бу елда алар барысы дәвам ителәчәк. Һәм инде без дә үз чиратыбызда республикабызда безнең
Бит инде дәүләт балалар бакчалары, дәүләт мәктәпләре дә бар, шул ук вакытта шәхси балалар бакчалары, мәктәпләре дә ачылып бара. Алар үз эшләрен шулай ук башкаралар. Һәм минем өчен бу инде бик, ничек дип әйтим, шундый төп проектларның берсе булганга күрә Рөстәм Нургалиевичның сүзләре бик якын, чөнки ул нәрсә дип әйтә? Безнең өчен, дәүләт өчен шәхси булсынмы ул, дәүләт мәктәбе булсынмы бер, чөнки безнең барыбызның да максатларыбыз бер булачак, киләчәк, шушы балаларны үзебезнең киләчәгебез өчен эшлибез. Шуңа күрә һәрбер мәктәпкә дә игътибар зур булачак дип әйтте. Сез Бала Сити дип аталган күп телле шәхси балалар бакчасы оештырдыгыз. Биредә тәрбияләнүчеләр 4 телдә белем һәм тәрбия ала. Нәтиҗәләр турында сөйләргә буламы инде? Бала Сити балалар бакчаларына 10 ел тула. Шуннан да 10 ел элек ачылганда мультилингвизм темасы ул бик сәйер булып тыелды халыкка. Һәм хәтта миннән сорый иделәр, бу балалар өчен дөресмесең, кирәкмесең бу, бик авыр булмасмы дигән сораулар бирделәр. Ә бүгенге көндә инде, менә 10 ел үтте, бу инде дөнья күләмендәге тренд һәм билингвизм, мультилингвизм турында хәзер төп университетларның билингвистика проектлары, факультетлары эшләп килә, һәм инде дөнья күләмендә күренекле галимнәр бүген әйтә, бу бик файдалы, бик кирәкле. Әгәр дә без балаларны кечкенә яшьтән алып, шушы 2-3 телдә белем алырга өйрәтәбез икән, сөйләшергә өйрәтәбез икән, аларның фикер йөртүләрен арттырабыз, аларның сәләтен арттырабыз, һәм бу шуннан да шулай без үз балаларыбызның мисалында күрәбез. Һәм инде миңа монда икеләтә күңелле бүгенге көндә менә шу мультилингвизм проекты ул безнең шәхси балалар бакчаларында һәм мәктәптә генә түгел, инде дәүләт күләмендә, республика күләмендә дә башланып китте. Адымнар проекты уңышлы гына эшләп килә. Без бергә, без бердәм. Татарстанда педагогик кадрлар әзерләү системасы яңадан карауны таләп итә. Мәгариф тармагына берничә телдә белем бирергә сәләтле педагогларга ихтыяҗ зурмы? Кытлык юкмы? Кытлык сизелә, әлбәттә. Без коллегалар белән һәрвакыт тыгыз элемтәдә аралашып яшибез һәм әлеге кытлыкны һәрбер мәктәп, һәрбер регионнарда да, башка регионнарда да ул сизелә, шуннан да шулай. Инде 3 телдә, 2 телдә саф сөйләшә ала торган укытучылар алар бар, ләкин алар бик аз. Шуңа күрә менә хәзер инде бүгенге көндә безнең Мәгариф министрлыгы, безнең республика күләмендә грантлар биреп, һәр махсус направлениялар ачыла, шулай бит университетта 2 телдә укытучыларны әзерлиләр, ләкин ул әле башланып кына китте. Аның укытучылары, аның әле безгә мәктәпләргә килеп җитмәде. Һәм аннан соң тагын бер проблема бар бүген. Шундый сәләтле, яхшы, мәсәлән, инглизчә яхшы сөйләшә торган егетләр, кызлар, алар югары уку белем университетларны тәмамлыйлар да, кызганычка каршы мәктәпкә барырга, эшләргә, балалар бакчаларына эшләргә зур теләк белдермиләр. Бүгенге вазгыять балалар укыту һәм тәрбияләүгә нинди таләпләр куя? Президентыбыз да әйтеп китте, бүгенге көндә балалар бакчаларыннан алып эшмәкәрлек турында сөйләргә кирәк. Шулай бит, проектлар күп булырга тиеш. Проект аша балалар үзләрен, ничек дип әйтим, үзләрен идеяларын, үзләрен проектларын шунга ашыра алса, димәк, алар үз көчендә аңлаячаклар һәм инде үзенең идеяларын тәкъдим итәчәкләр. Бүгенге көндә гомумән замана эчендә шушындый ниндидер яңа проектларны уйлап табып, яңа инженерлар кирәк, инженерлык фикер йөртүче, шулай бит, шундый сәләтле укучылар безгә кирәк. Без бу турыда онытмыйча, фәннәр ул бик яхшы, академик белем ул әлбәттә кирәк, тирән белем кирәк, ләкин шул ук вакытта тормыш өчен әзерли торган сыйфатлар хакында да без укытучылар онытмыйча менә шушы проект эшләрен үзебезнең мәктәпләребездә, балалар бакчаларыннан башлап эшләргә тиешбез дип уйлыйм. Төпле җавапларыгыз өчен зур рәхмәт. Чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Уңышлы көннәр телим. Хөрмәтле тыңлаучылар, безнең сорауларга бүген Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Бала Сити күп телле балалар бакчасы генераль директоры Альбина Насырова җавап бирде. Әлеге сәгатькә шулар иде, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз.